Безгә Бельгия татарлары берлеге рәисе Лилия Вәлиева белән Бельгиядә инде компьютерлар белән көне-төне көрәшүче, алар белән эшләүче э, оста Жан Шмидцны кунакханәгә чакырдык. Жан, hello. Э, Лилия ханым, саумысыз? Әссәламә галәйкүм, хуш килдегез. Исәнмесез. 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 Афәрин, субханалла. Жан әфәнде татарча да беләме әллә? Сез татарча сөйләшәсезме? Э, speak from Tata. А, Иә, мин татарчам. Ә кая өйрәнгәнен безгә хәзер Лилия ханым, ханым үзе әйтер. Жан әфәндене сез өйрәттегезме татар телендә сөйләшергә? Аны татар балалары өйрәтте, чөнки без һәр җәйне диңгез буена Испаниягә җыелабыз, татар лагерена. Анда балалар үзара татарча сөйләшкәндә, ул да бик күп сүзләр отып ала. Без махсус сезнең үз көчегез белән менә ул берничә дүрт ел инде оештырып килгән әлеге лагерь турында беләбез. Сез һәрвакыт Яңа ел алдыннан безгә килеп әлеге лагерь турында мәгълүмат бирәсез, ни өчен эшләнгәнен дә аңлыйбыз. Э, ләкин менә ни өчен э, Жан исемле Бельгиядә яшәүче, инде ул шунда туып үскән кеше, э, татар балаларына менә шул лагерьда үз хисабына ял алып, аларга булыша, аларга ярдәм итә. Ни өчен? Менә аны ничек аңлатып була? Татар милләтен аның уйлаганча, бик гади һәм көчле халык, милләте, мәдәнияте, сәнгате бай, ул аны сабантуйларда, бәйрәмнәрдә, кичәләрдә дә күрә һәм анарга бик ошый татар халкы арасында булырга. Шуңа күрә отпускысы булмаса да, за свой счет дигәндәй алып, көннәрен Һәр елны җәй көне татар лагеренда хезмәт итә. Димәк, Һәм бу монда күзгә да күренми кайта. торган ниндидер җепләр, ул моны сүз белән генә аңлатып бетерә алмый үзе дә. Шулай булып Һәм чыга. монда да кайтты бит инде ул Казанны күрер өчен дә. Казан ничек икән аңа? Бәлки французча Әйе. әйтер? Французча. Dire quelque chose en français? Euh, la, Французча la сөйлиме ди. République Tatarstan était une très jolie république. Je l'ai déjà visitée plusieurs fois. Et chaque fois que je reviens, je vois Татарстан qu'il y бик a, дәрәҗәле, башкаласы Казан. Э, Мин монда кунакка килүемә бик шатмын. qu'elle devient plus riche. Менә бит. On fait beaucoup pour, pour le Paris. tourisme. Э, Париж белән туризм Париж белән чагыштырырлык хәтта. Il y a, il y a Ялгышмасам. beaucoup de nouveaux bâtiments qu'on qu'on construit, nouveaux parcs. Боларны аңламыйм. Бик күп биналар яңы-яңы килгән саен күрәм. Әле моңа кадәр Манзара тапшыруында без француз телен яңгыратканыбыз юк иде. Рәхмәт сезгә бик зур. Фикерен әйтеп бетерде микән? Юк бугай. Est-ce que tu veux encore rajouter quelque chose? Oui, donc, donc ça, ça devient plus riche et je, je trouve qu'on fait beaucoup pour, pour euh, que d'autres pays viennent visiter euh, Tatarstan. Бик Татарстанга бай, килүемә, бай әйе. илгә килүемә Әйе, бик нәкъ шатмын. шулай, Бик француз зур телен рәхмәт. экзаменын тапшырдыгыз. Рәхмәт, э, thank you. Ә менә тагын нинди чаралар уза Бельгиядә татарлар белән бәйле, татар мәдәнияте белән бәйле? Белгәнебезчә инде, сентябрь аенда гына әле зур бәйге узган иде, милли бәйге Татар кызы. Һәм без инде шунда ук, ноябрь аенда ук аны отып алдык та, үзебезгә иң матур, талантлы кызны сайлап чакырдык кунакка. Һәм бер зур кичә Брюссельнең уртасында мәдәният йортында уздырдык бельгиецларга, татарларга, рус кешеләренә. Чөнки Айсылу Мирхафизян килгәндә тел аңлау кирәкми. Аның биюләре, сәнгате бөтен халыкка да бик аңлашлы. Шулай Хәрәкәт итеп, пластика белән генә аңлата. әйе, шулай иттереп менә бе актык кичәбез инде шул ноябрь аенда анарга багышланган иде. Афәрин. Ә менә сез шул хәтлек сезнең күзегездә килгән саен очкын. Чөнки нәрсә дип әйтмим, нәрсә дип чагыштырасы килә инде. Сез үзегез Казанда туып үсеп, сез бит туган нигезегезне ташлап чыгып киткән кеше бит инде, яшерен батырын түгел. Менә шул очкынны, менә шул телгә, үзегезнең милләтегезгә мәхәббәтегезне саклауга сезгә нәрсә ярдәм итә? Мин ТНВ программаларын карап барам. Артта каласым килми. Бөтен зур концертларны татар җыры, татар моңы, әлбәттә инде Манзараны, үзебезнең бөтен киноларны да карарга тырышам инде. Социаль челтәрләре аша үзем генә түгел, үзем генә ул энергияне җыймыйм, үзебезнең татарларга да таратам. Өстәвенә Бельгиядә сезнең янда һәрвакыт менә шундый Жан кебек яхшы кешеләр, шулай бит? Казанга килгәч, әле сез аны милли ризыклар белән сыйлап карадыгызмы анда? Өчпочмактыр, бәлештер, аның фикере ничек икән? Concernant de repas, qu'est-ce que tu veux dire? En tatar? Татарча инде. Ашарга белегез. Килегез. Сез безне сыйлыйсыз димәк. Бу эпешмәк. Эшпешмәк. Плов. Чак-чак. Bon appétit. Bon appétit. Аны Кадаги дигән кеше шулай чакыра инде. Афәрин, субханалла, субханалла. Сезнең кунакка килүегез һәрвакытта безнең йөзләрдә елмаю гына уята һәм сезнең баллы телегез, без хәтта сокланабыз сезнең сөйләшүегезгә. Без кулланмаган сүзләрне дә сез хәтерлисез, беләсез. Әле өстәвенә инде сезнең оныгыгыз да Бельгиядә үсеп килә. Барыгызга да бик күп сәлам. Бельгиядә яшәүче татарларга һәм гомумән татар милләтенә мәхәббәтле, хөрмәте булган барлык Бельгиядә яшәүче башка милләт вәкилләренә күп сәлам. Барыгызны да якынлашып килүче Яңа ел белән. Һәм сездән, әйе, һәм сездән тәбрикләр Яңа елга. Әлбәттә инде без телибез бөтен Европа татарлары бергә яшәсеннәр диеп. Һәм инде элемтә безнең бик көчле Татарстан белән, Казан белән, гаиләләр белән генә түгел, әлбәттә безнең бик дусларыбыз да күп. Яңа елны тагын яңа уйлар белән каршы алыйк. Алар тормышка ирешсен. Һәм инде менә үзегез беләсез, һәр елны Бельгия пралины диеп атыйлар инде аны. Кәнфитләр. Бу реклама түгел, борчылмагыз. Сезгә, сезнең Бик зур рәхмәт. көчле коллективка, зинһар өчен бу передачаларны дәвам итегез. Рәхмәт. Безгә алар бик кирәк. Рәхмәт. Сүз бирәбез, алга таба да җиң сызганып эшләргә. Өстәвенә сезнең бу килүдәге яңа фикерегез безгә бик ошады. Бөтен дөньяга сибелгән татарлар диңгез, кояш һәм тозлы һава булган җирләрдә менә шундый лагерьлар оештырсын иде дигән теләктә сез. Мөмкинлекләр бар. Шулай. Без, без әзер булышырга, ярдәм итәргә. Бик зур рәхмәт. Европада яшәүче татарлар моны ишетсен иде дигән теләктә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Лилия ханым, сау булыгыз. Хой морган дип сездә ишәнләшәләр дә, без үзебезчә сау булыгыз. Бай-бай. Жан, thank you. Рәхмәт. Бездә кунакта Бельгия татарлары рәисе Лилия ханым һәм Бельгиядә яшәүче Жан Шмиц иде. Ә Яңа елга бүләкләр алып өлгермәгәнсез икән, киләсе видеоязманы карап, бәлки сездә дә идеялар туар. Бүләкләр, бүләкләр.